Татарстан президенті қаршындағы татар тілін сақлау һәм үстеру мәсьәләләре комиссиясы нәфис сүз осталарының татар сүз деген республика күләм бәйгесен игълан итә. Бәйге шигырь, мәсәл, проза укудан гыйбарәт. Нәтиҗәләр 2021 елның 21 февралендә халыкара туган тел көнендә филармониядә гала концертта ясала. Ey kardeşim, bir hacetsiz kayşak, dilini şunday bozup söyleysin. İl kulağın hurlap, halkının ruhun rencitemin demeysin. Miskinlenme, bakı ömür kilgen til baylığın itme kadirsiz. Bir oylasan, ilahi bit, izgi, kişi eytken avaz, her bir söz, hiç mertebe tugil tuğan tilde jin ışına qarab söyleşu, güçlü, gurur söyleş, kirek iken hakim tiller tırsın künleşip. İrinmesin, tuğan tilinin asıl baylıkların aşarga, biz vayımsız bulsak, şit yat sözler hazineni ezer basarga. Ana tilini vatıp bozup söylep, kişiliğine tüşabit. Kurama til yaman şiir bulup, yana buğunlarga kuşabit. Kup tillerini bilu yaxşı şığıl. Tuğan tilin ugi kalmasa, canın salıp etken sözün senin aşa balan anlasa. Nağılım, dünya kütü zaman için faydalırak tiller var da, tek şunысы hak. Fakat tuğan tilde iman ine, kişi canına. Kileşeknin başı bugüngüde. Nindi şatlık, kartlık gününde onukların sana rahmet etse, matur itip tuğan tilinde.
Hürmetli tomoshachilar. Исәнмесез, кадерле дуслар. Мәгълүм булганча 2021 ел Татарстан Республикасында туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы дип игълан ителде. Ә инде 21 февраль халыкара туган тел көне. Шул уңайдан бездә икеләтә бәйрәм. Халыкара туган тел көнендә нәфис сүз осталарының татар сүзе республика күләм бәйгесе җиңүчеләрен игълан итү һәм бүләкләү тантанасы, гала концерт. Бәйрәм белән, кадерле дуслар. Сәхнәдә профессор, филология фәннәре докторы, Татарстан Республикасы Язучылар берлеге әгъзасы, Россия Федерациясының һәм Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре Фуат Галимулла улы Галимуллин. Рәхим итегез. Рәхим итегез, Фуат әфәнде. Hürmetli Fuat Efendi, biz sizden profesyonallar nominatsiyasındagi җиңүчеләргә дипломнар тапшыруыгызны, тәбрикләвегезне сорыйбыз. Birinci урын Фәннур Мөхәммәтҗанов, Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры актеры. Җиттереп барат Казанга туры китем бара. Чаптыра атлар
Аны кушыр суқала İkinci урын. İdil Kıyamov. Анна Каренина иммерсив театры актері. Йөргән җирләрен кала Йөргән җирләр берни түгел Туган үскән бала Йөргән җирләр берни түгел Üçüncü урын. Мәдинә Гайнуллина, Татарстанның атказанган артисты Әлмәт Татар дәүләт драма театрынан. Менә алар безнең профессионаллар, шун күңелдән тәбрик итәбез сезне. Алкышлар, алкышлар, тонмый, хөрмәтле тамашачылар. Уңышларыгыз дәвамлы булсын. Хөрмәтле дуслар, Идел белән Фәннүрнең бүген спектакле, шуңа күрә без инде алкышлар белән аларны театрларына озатабыз. Уңышлар сезгә, егетләр, ә инде Мәдинә Гайнуллинаның чыгышын без әле һичшиксез күрербез. Егетләрнең чыгышларына да караш ташлау мөмкинлеге булыр. Фуат абый, хәзер инде сездән бер бүләк, бәйрәм өстенә бәйрәм, ям өстенә ям дигәндәй остазлар фикере. Бүген шундый зур эшкә йомгак ясыйбыз. Мәгълүм булганча 4000-гә якын катнашучы булды. Без аларны ничек тыңлап, бәяләп бетерербез дип башта бераз сагайып та калган идек. Ләкин тыңлый башлагач, алар берсе артыннан икенчесе шул кадәр матур туган телебезне белеп, бөтен нечкәлекләрен, хасиятләрен җиренә җиткереп укый башлагач, ләззәтләнеп, бер ай буе шушы филармониягә эшкә йөргәндә йөреп, тәки тыңлап бетердек. Һәм менә иң соңгы этапка 31 катнашучы калды. Алары инде ничәнче урынны алуларына карамастан, барысы да җиңүчеләр. Сызыла гармун тавышы уйнаучысы кем икән? Я берәр абзый кешеме, я бер яшь егет микән? Айның ак нурлары төшә тәрәзә төпләренә. Гармун тавышына кушылып, җыр шаулап күтәрелә, җыр оша, җыр канатлана, җыр тәрәзәгә чиртә. Керфек очларына кунган йокыны алып китә. Уята гармун тавышы оп-олы агайларны, уеннан арып йоклаган кичкенә малайларны, уята ул киленнәрнең хәтерләтеп яшь чагын. Уйнасын иде гармунчы, тагын, тагын, тагын. Бер кемнең кәефе китми гармунчы егетләргә. Җыр тыңлыйбыз, шигырь тыңлыйбыз, йокы качмас, төн бар, тагын иртәгә. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә, Фуат әфәнде. Татарстан Республикасы фольклор музыкасы дәүләт ансамбле. Әзиләр композициясе.
Татарстан Республикасы фольклор музыкасы дәүләт ансамбле егетләре. Хәзер birinchi kategoriya, ya'ni 10 yoshga qadargi jinguvchilarni sahnaga chaqiramiz. Әлбәттә, кайнар алкышлар астында. Birinchi kategoriya буенча 10 яшькә кадәрге җиңүчеләрне игълан итү һәм аларга дипломнар тапшыру өчен сәхнәгә Татар сүзе бәйгесенең оештыру комитеты рәисе Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе директоры, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Кадим Назир улы Нуруллинны чакырабыз. Рәхим итегез. Татар сөзі бик мәгънәле, Шулай итеп, җиңүчеләребез оранлы һәм бик бай телләрнең берсе. Шуңа күрә татар теле безнең Россия киңлекләрендә генә түгел, дөнья буйлап та бик танылган телләрнең берсе. шигырь номинациясендә беренче урын Дилә Сибагатуллина. Икенче урын Сәфинә Гарифуллина. Икенче урын Таңсылу Салахова. Икенче урын Нәргизә Хәбибрахманова. Bu kategoriyada şiir nominatsiyasida 3-chi o'rin Saida Hasanova. Maxsus priz Dila Hisamova. Ayırım fotoğa düştük. Indi barlıq jеңүүчеләр белән бергә Кадим Назирович сезнең янында fotoğa düşсәләр бик күркәм булыр дип уйлыйбыз. Сезнең алкышлар астында Biraz без гына кысыла оеша төшик. Бергәрәк. шулай итеп мәсәл номинациясына күчәбез. Беренче урын Мәрьям Закиева. Мәсәл номинациясында 3-chi o'rin Nafisa Ibrahimova. Елмайып бер фотога төш инде Нәфисә. Әлеге алкышлар синең өчен. Проза номинациясына күчәбез. Беренче урын Нәргизә Сабирҗанова. Proza nominatsiyasida 2-chi o'rin Ziliya Askarova. Proza номинациясында 3-нче урын Раил Мәрданов. Шулай ук бу балаларны сәхнәгә әзерләгән тәрбияче һәм укытучыларга да рәхмәт хатлары тапшырыла. Галия Юсупова. Рамиль Саляхов. Зөһрә Касымова. Рушания Гафиятуллина.
Riziye Tıkfatullina. Alkışlar kuvvetlere, cemaat kuvvetlere. Бүләкләр һәрберсе үз ясен тапты. Менә хәзер инде тагын бер күмәк фотога төшергә мөмкинлек бар. Әлбәттә, кайнар алкышлар астында. Biraz gına uyuşa düşük. Kadim Nazirçan'a yakınırak geliriz. Менә безнең нәни җиңүчеләребез. Милләтебезнең, телебезнең киләчәге алар кулында, хөрмәтле тамашачылар. Dürüstten de kileşekte de matur şiirler, meseleler, hikayeler söylevine devam ediniz. Uğurlar sizge balalar. Әле бүләкләр моның белән генә тәмамланмый. Безнең нәни дусларыбызга йомшак аюларда бүләк ителә. Чәчәк бәйләмнәре, диплом һәм әлбәттә вәгъдә ителгәнчә сертификатлар. Кечкенә җиңүчеләребезгә уңышлар теләп, без аларны залыбызга озатабыз. Фатыйма әфәнде, сезгә дә бик зур рәхмәт. Уңышлар юлдаш булсын. Һәм әлбәттә инде киләчәктә дә әйткәнебезчә бу балалардан яңа уңышлар, яңа казанышлар көтеп калабыз. Бу инде Резидә бик хаклы рәвештә әйттегез, безнең киләчәгебез. Хәзер инде җиңүчеләрнең чыгышларын карарбыз. Günlerinin dibirinde, bokşanın nek türünde Usip çıkan bir kubak günün kuzine korap Bir gün deşmegen kilir, bir gün şeşmegen kilir Kilmişe kubak bulup, usken ul bokşa tulup Kebisteler, şolkanlar, bunlarga şok katkanlar Kubak sundu elsiz Kuaman turga urbali Şolkanını ötte Kıyarını tap gide Gitti bende yırmeli Şolay urmeli turgaş Yeş olmagaş kacide Mıyıklarım bitirede Kevse buyla bildirde Oba ula diye olmagaş Min biteli yeş oğaş Usip güne kilişim Bu senin niyetken işin Şavlama seni kubak Bek ırgına kurap Tavuşlanmasın berde Benim ründürde Hem şunda kırın yotup Olmağaşını yılatıp Usip başlı bir saman Sorayıp bik dayaman Kırsağın kınga koyup Ey Use bu ey Use Yaşamağay bışara Tamam sığılıp düşen Bu olmağaşını kızganıp Kıyarlar söz kotalar Taş yerge diyersizler Kıyrığından tortalar Kurşe ni kılanasın Olmağaşını korasin Evul mıyığında bırmay Evulga bileşip de durmay Min bit kıyaş kırdaşı de Bakşanın kıyaşı de Şulay deyip dağım bu Öskürek urmeliyim dese Kinnet boşa eğlenip Jirge metelip düşe Hem yarıla şort ite Jirler titrep gide Yamanı yaman küte Ekiyet de şunda bite Maraynur şehirden kayttı. Onu kurgeç, oğul meşleri barsı da ah itti. Üzü yabakan şırağa bekindi mi ne? Üstündeki gülmegi şalvarı yırtılıp tütkenenin bitken. Jitmese neşkekne muyunna nazik şalvar bilen kalay çıkan takkan bulgan. Maraynur, ne çıksın şehirde? Şep yaşadın mı? Dip sıradandan Mıravgali isimli dokşıraylı meşe. Şul hatlı şep yaşadım.
Искиткеч, дип җавап кайтарды ул. Һәм баш бармагын югары тырпайтты. Ашау ничек соң калада? Диде Мияубикә. Ризыклар һаман да талонга гынамы? Ашау байларша көн сайын балык тозлысы кипкәне шулпада пешкәне. Чыканнар, бармы шәһәрдә? Диде Мирагали, төкеркләрен кешкә йотып. Көн сайын ашадамаларны каклаганнарын, кыздырганнарын. Шәһәрдә дә яшәргә була икән алайса. Әлбәттә, әле ничек кенә яшәп була. Көн сайын сөт эчтем. Сыерныкын, кәҗәнекен, күгәрченнекен, каймакларны әйтәсе дә юк. Авыл мәшләре телләрен чыгарып иреннәрен ялманып алдылар. Шәһәр инде, хәер шау түгел, диде Миринур. Авыл мәшләренең берсенең дә шәһәрдә булганнары юк иде шул. Шуңа күрә алар бердәм күрсенеп куйдылар. Шәһәр оҗмахул, диде Миринур, үзе шаккатып тыңлаучыларга күңеле тагын да булып. Шул вакыт Мияугөл исемле мәче каяндыр зур тәлинкәгә салып сөт алып килде. Миринурның авызыннан сулар килә башлады. Дөресен генә әйткәндә, диде ул, минем күптән җүнләп ашаган эшкән юк инде. Авыл мәшләре тәмләп сөт шимерү белән мәшгуль иделәр. Алар Миринурның бу сүзләрен ишетмәделәр. Сырып сабан, авылга кайтып килә кичкә табан. Үгезенең мөгезенә кунып килгән, бу шибенгә бер танышы очраган. Танышы шул вакытта моны күрде. Килә бу сабан сөргән үгез белән, күземә күренмәдең көн буенча. Каян кайтып киләсең син дип сораган. Теге шибен моңа карап, эреләнеп, зурланып, тамак кырып бирде җавап. Көн буе сабан сырып арып киләм. Вакытсыз йөрмәле бимазалап. Сөйләшсәң шибен төсле кеше белән, мактаныр эшләмәгән эше белән. Көн күргән кешеләр күп бу дөньяда, шибен кебек башкаларның кеше белән. Резеда Валиева, ялгыз кешек. Буш бакча. Алачыкның ишегенә язак салган. Шыгырдамый әүвәлгечә, җил капкада тынып калган. Тәрәзәләр кадакланган. Алачыктан тавыш килми. Ничә көннәр инде менә, аннан бер сүз ишетелми. Бакчада шундай яман су, шундай моңсу, шундай суык. Җилләр генә уйный һаман, сар яфракларны куып. Тәпиенә башын салып, ята кешек уйга талып. Күзләреннән аккан яшьләр борынына төшкән тамып. Җир ялангач, тамагым аш. Ничә көннәр көтәм инде. Көз дә үтә әкрен генә. Усал кыш та җитә инде. Алар шундай дус булдылар. Җәй буе бергә тордылар. Алар шундай тату иде. Дөнья ямьле, матур иде. Менә монда кыяр үсте. Монда гөлләр чәчәк атты. Бу урында ул һәр көнне иртән дустын көтеп ятты. Алар гел икәү йөрделәр, ялынмыйча бүтәннәргә.
уйнадылар, егере-егере су сиптеләр төтәлләргә. Әй күңелле, рәхәт иде. Урманнарга барулары, хуш исле җир җиләкләре, ак гөмбәләр табулары. Ул куанып көлә иде, йөгереп аңа килә иде. Ул һәр вакыт дускайның күңелен аңлый белә иде. Ник аңламый хәзер генә? Күпме көтте инде менә. Ул бит аны сыйпап сөйде. Сине көт, мин килермен диде. Нигә һаман килми икән? Мин көткәнне белмим икән. Җир ялангач, тамагым аш, авыр икән ул булмагач. Тәпиенә башын салып, ята шулай уйга талып. Күзләреннән аккан яшьләр борынына төшкән тамып. Карлар ява килеп китеп, җилләр исә усал итеп. Бушап калган зур бакчада, салкын кышта нәни кешек. Татар халкының телгә, сүзгә мөнәсәбәте аның мәкалләрендә, акыл хәзинәсендә дә ачык чабыла. 6-да белгән ана телең, 60-та онытылмас. Иң татлы тел, туган тел, анаң сөйләп торган тел. Уйның күрке тел, телнең күрке сүз. Акыллы сүз алтыннан кыйбат. Телмейінше сөйләгәнче, белгәннең сүзен тыңлау яхшы. Сүзе акның йөзе ак. Сүзең кыска булсын, кулың оста булсын. Дөрес сүзгә җавап юк. Мин кем булып туар идем икән? Тумаган да булсам, кеше булып. Бәлки бер кош, шул кош кунар тирәк. Язгы ташкын, буран, я болыт. Йолдыз булмам, алар җирдән ерак. Бәлки яшен? Юк, ул бик куркыныч. Бәбкә үлән, анда чык тамчысы. Миңа калса, булар бик тыныч. Бер сүз булып туар идем бәлки, моңа кадәр бер кем ишетмәгән. Телдән телгә күчеп йөри торган, шым саумаслык, җанны ишетмәгән. Мин җыр булып туар идем җирдә, ялый-ялый тыңлый торган булып, ялый-ялый җырлый торган булып, яшәр идем күңелләргә тулып. Табыннарда берсе башлаганда, икенчесе дәвам итерлек. Кайгылардан арындырыр чара, туңган күңелләргә үтәрлек. Яшәсеннәр мине җырлый-җырлый, биек тауның түбәсенә менеп. Кеше туа җирдә, җыр да туа. Кеше кидә, ә җыр мәңгелек.
Ayaksız. Kil, kavuşama. Gülüp karşıla. Düşman kesti benim ayağımı. Diz çökmegen için karşına. Yıktı da ol mini bilen. Çöktürdüm bit. Deyip şatlandı. Kurıktı uzu görüp. Ayaksız da benim üre durup baskanını. Jir yarsıdı görüp benim kanını. Dal tirekler yıla başırdı. Anam kebek meni tuğan jirim. Uzi tutup kuldan bastırdı. Yaralı da 15 okşi bilen. Şarpışırlık güçlü bugün biz. Bilsin düşman. Kulsuz, ayaksız da diz çökecek kişi tugul biz. Bir ayakka tugul, 100 ayakka. Bir karışın da birmem jirimnin. İlini birsem, isen ayak bilen. Nindi jirge basıp yürürmen. Qayttım sina duskay. Ayaksız dip, karşı alma mine kürsünüp. Namus bütün, yürek kırsiz qayttı. Şol tugul mi? İngşen kişilik. Uramni tor etib biz teatrga ketdik. Yaqin bo'lgan sharasi, Jevgina varasi. G'odiy teatr tugul. Qurshaq teatrına. Tisli o'tlar balqigan mo'jizalar qirina. Teatrning eshigin yilmayib kim ochdisin? Buratino mitingde tutib olgan aşkışın. Gece bilen sarıkta şıkkan bizim karşıga. Türlü kurşaklar gülüp tura barısı da. Barmakların turpaytıp büyüp yürü şureli. Altın tarak şeşinde su anasın kureli. Oyular da buriler de tiremizde yürüler. İtleri de bir kivaş dışlemiler. Ürmiler, hoş gilesiz balalar, hazır başlayız diler. Birge bir sürüş, işlep taşlayız diler. Sokta tılsım saati, oturdu kırıp zolga. Sırlı perde ardından kurşaklar çıktı yana. Ondan nerse bulganın? He, yok, silap durmayın bulganın. Özün görüp koy. Hey! Sizge aytam, var mı teatrga barganin? Ayda kız. Qadrli do'stlar, sahnega Tatar so'zi bәйгесендә ikinci kategoriyada, ya'ni 11 yaşdan 17 yaşgacha qatnashuvchilarni ham jenguvchilarni chaqiramiz. Jenguvchilarga diplomlarni topshiralar. Jüri raisi o'rinbosari, Tatariston Respublikasi Fanlar Akademiyasining Tatar ensiklopediyasi ham Tubakni o'ranu instituti direktori, Tatariston Respublikasi Fanlar Akademiyasining haqiqiy a'zosi, Tatariston Respublikasining ot qozongan fan ishliklisi İskender Ayaz uli G'ilajev Hem Tatariston Respublikası Yazıcılar Birligi Reisi, Tatariston Respublikasının ot qazangan san'at ishliklisi Danil Habibrahman uli Salihov. Rahim etiniz sahnamiz turuna.
беренче категорияда җиңү яулаган катнашучыларны котлауыгызны сорыйбыз. Шулай итеп, дөрес, шигърият номинациясендә беренче урын Фазлыев Тимур. Тимурны без бөтенебез жюри әгъзалары тыңлаган сайын йыладык. Зур уңышлар аңа. Аның сәнгатенә, осталыгына. Шулай ук шигърият номинациясендә беренче урын Айзат Хайруллин. Казанга туп-туры киттем кара. Шигърият номинациясендә икенче урын Данис Хисматуллин. Шулай ук шигырь номинациясендә икенче урын Айрат Шамс. Һәм әлбәттә фотосурәт истәлеккә. Шигърият номинациясендә бу категориядә 3нче урын Раяз Салахетдинов. Шулай ук 3нче урын Камилә Ганиева. Иң кызыклысы мәсәл номинациясендә 3нче урын бирелә Айсылу Абдуллинага. Алкышларны кызганасыз, кадерле дуслар. Проза номинациясына күчәбез. 3нче урын Алсу Вәлиева. Бу категориядә шулай ук катнашучыларның педагогларына, устазларына, җитәкчеләренә дә рәхмәт хатлары тапшырыла. Алсу Хайруллина. Күренекле педагог Габдрауф Нуриев. Тәнзилә Хафизова. Рәүфә Латыпова. Лилия Гыйлажиева. Җәмәгать бу эш бик катлаулы хезмәт, шуңа күрә алкышларны кызганмыйк әле. Венера Шәйдуллина. Һәм шулай ук тагын бер остаз педагог Рафис Салахетдинов.
Оқытушыларға бик зор рәхмәт. Жюри ағзаларына шулай ук рәхмәт белдерәбез һәм гомуми фотосурәт. Тыгызланыбрак, кысылыбрак басыйк җәмәгать. Объективка сыяр өчен. Сезнең каршыгызда икенче категорияда җиңүчеләр, ягъни 11 яшьтән 17 яшькә кадәр булган җиңүчеләребез. Бик зур рәхмәт Рәхмәт сезгә. сезгә. Кайнар алкышлар астында сезне залыбызга озатабыз. Уңышлар насыйп булсын сезгә. Алдагы көннәрдә дә яңа катнашучыларны әзерләрсез, үстерерсез дип өметләнеп калабыз. Бәйрәмебезне исә Татарстан Республикасы фольклор музыкасы дәүләт ансамбле дәвам итә. Оек баш дип исемләнгән бию. Татарстан Республикасы фольклор музыкасы дәүләт ансамбле.
Әфәрин кызлар! Татарстан Республикасы фольклор музыкасы дәүләт ансамбле кызлары. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, безнең бәйрәм кичәсе дәвам итә. Игътибар, тарихи факт. Беренче татар сүзе бәйгесенә 3955 гариза кабул ителде. Казанда, Татарстанда, Россиянең төрле төбәкләрендә, якын һәм ерак чит илләрдә яшәүче милләттәшләребез үзләренең аудио һәм видео язмаларын татар сүзе бәйгесенә тәкъдим иттеләр. Һәм шушы тәкъдим ителгән язмаларның иң уңышлыларын сайлап алу бер дә җиңел булмады. Һәм бу авыр, җаваплы, титаник хезмәт әлбәттә жюри җилкәсенә төште. Хөрмәтле дуслар, сезне жюри әгъзалары белән таныштырабыз. Жюри рәисе урынбасары, Татарстан Республикасы Фәннәр Академиясенең Татар энциклопедиясе һәм төбәкне өйрәнү институты директоры, Татарстан Республикасы Фәннәр Академиясенең хакыйкый әгъзасы, Татарстан Республикасының атказанган фән эшлеклесе, Татарстан Республикасының фән һәм техника өлкәсендә дәүләт премиясе лауреаты Искәндәр Аяз улы Гыйләҗев. Минем өчен татар сүзе әлбәттә бик якын сүз. Минем өчен бу сүздә бигрәк тә зур җаваплылык ята. Һәм җаваплылык ул бик хәзерге көндә кирәк бер сыйфат кеше өчен. Бары тик җаваплы кеше генә үзенең тормышына, гаиләсенә, милләтенә, иленә дөрес карый ала. Жюриның җаваплы сәркәтибе. Татарстан Республикасы Министрлар Кабинеты аппараты Мәдәният һәм Татарстан Республикасы халыклары телләрен үстерү идарәсенең Татарстан Республикасы халыклары телләрен үстерү секторы мөдире, шагыйрь, драматург Муса Җәлил исемендәге республика премиясе лауреаты Рүзәл Фәиз улы Мөхәммәтшин. Татар сүзе бик тирән, бик төпле, бик нигезле, бик яңгыравык, аның тавышы, авазы офыкларга бәрелә һәм аны урынына һәм вакытына карап, чын йөрәктән я пышылдап, я кычкырып, вазгыятына карап, ләкин һичшиксез чын күңелдән, чын йөрәктән ихлас җанлар. Татарстан Республикасы Язучылар берлеге рәисе, драматург, прозаик, Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе Данил Хабиб Рахман улы Салихов. Татар сүзе büyük сүз. Dünya телләре арасында 14-нче тел. Шуңа күрә дә мин татар дип, олы итеп, рәхәтләнеп, күкрәгемне киереп, тирән сулыш алып, мин татар дип әйтерлек сүз. Казан Федераль университеты профессоры, филология фәннәре докторы, Татарстан Республикасы Язучылар берлеге әгъзасы, Россия Федерациясенең һәм Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре Фуат Галимулла улы Галимуллин. Татар сүзе бик тирән мәгънәле сүз. Ул безнең татар халкының җанын, күңелен, узганын, бүгенгесен, киләчәген билгели торган бик тирән мәгънәле сүз. Шуңа күрә аны зур итеп, тирән итеп, яратып, татар сүзе дип әйтәбез. Шагыйрә, Татарстан Республикасы Язучылар берлеге әгъзасы, Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе Илсөяр Вазих кызы Ихсанова Гарипова. Татар сүзе бик юморы, бик тирән мәгънәле һәм аны чын күңеленнән, йөрәгеннән чыгарып әйтергә кирәк. Шул вакытта ул башкаларның йөрәгенә барып җитәчәк. Я, Илдар әфәнде, үзебезне әйтер вакыт җитте. Яңа гасыр телерадио компаниясе алып баручысы, манзара тапшыруының баш мөхәррире, Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе Илдар Әгъләметдин улы Кыямов. Татар сүзе ул кылычтан үткен, кылдан эшкә һәм әнкәй йөрәге кебек йомшак булырга тиеш. Кыскалыкта осталык.
Кәрим Тинчур исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры артисты, Муса Җәлил исемендәге Республика премиясе лауреаты, Казан театр училищесының сәхнә теле укытучысы Резида Нурислам кызы Салахова. Татар сүзе ул иң беренче чиратта кадерле сүз. Ул кадерле, ул газиз. Аны әлбәттә пафос белән әйтеп була, татар сүзе дияргә була. Ләкин шәхсән минем өчен ул кадерле, изге, әнкәй кебек йомшак татар сүзе. Жюри рәисе Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясының һәм Татарстан Республикасы фольклор музыкасы дәүләт ансамбленең сәнгать җитәкчесе, Россия Федерациясының атказанган артисты, Татарстан Республикасының халык артисты, Татарстан Республикасының Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты профессор Айдар Фәтхрахман улы Фәйзрахманов. Сүз һәр вакытта иясендә. Татар сүзе татарның үзе шикелле булырга тиеш, ул төгәл дә булырга тиеш, аның сөйләве дә матур булырга тиеш, аның хисе дә матур булырга тиеш, һәм иң мөһиме ул дөрес булырга тиеш, һәм бик ерак ишетелергә тиеш. Менә нинди булырга тиеш, хаклы булырга тиеш татар сүзе. Айдар Фәтхрахманович, сүз сезгә, рәхим итегез. Мөхтәрәм тамашачылар, милләттәшләр газиз. Менә бу жюри алдына чыгып сүз әйтү дә шул кадәр җаваплы. Күреп торасыз нинди шәхесләр басып тора. Бу безнең халкыбызның тел өлкәсендә аның иҗадын, тарихын саклаучы, әйдәп баручы шәхесләрбез. Бер гөр китереп кул чабыйк аларга. Икемендә 21 ел президентыбыз Рөстәм Нургали улы Миниханов тарафыннан Туган телләр елы һәм шул ук вакытны халыкара дуслык елы итеп игълан ителгән иде. Шушы мәнфәгатьтә шулай ук президентыбыз каршында татар телен саклау, аны үстерү мәсьәләләре буенча комиссия оешты. Бу комиссияның рәисе Марат Готов улы Ахмәтов ул безнең арада бүген залда утыра. Аңа гөр китереп, кул чабып, менә шушы татар сүзе дигән бәйгене гамәлгә кую өчен алкышлап алабыз. Шулай ук Айрат Ринат улы Зарипов алкышлыйбыз. Әйдәп баручыларыбыз безнең. Инде кадерле дуслар, безнең комиссиябызга килгәндә, без менә безне шушы татар сүзе бөтенебезне берләштерде. Без бер сулышта, бөтенебез бер фикердә булып, 3955 язманы башыннан азакка кадәр күңелебез аша үткәреп, аларның иң асылларын сәнгать тәләпкәдә туры килгән. Әдәби тәләпкәдә турып килгәннәрен бүген сезнең каршыгызга, сезнең ихтиярыгызга, сезнең күңел алдыгызга һәм сезнең күңел халатыгызга китердек. Бу әлбәттә җиңел булмады. Шуның өчен мин сезнең исемнән менә шушы мөхтәрәм кешеләребезгә, Фуат абыйга, мин аларны абый дип кенә җөрим. Данил абыйга, Рүзәл абыйга, Искәндәр абыйга, Илдар абыйга рәхмәт белдереп, ике матур шәхесебезгә, Илсияр белән Резидәгә чәчәк бәйләмнәре, җегетләр исеменнән рәхим итегез. Аларга рәхмәт әйтеп, урыннарына азат калабыз. Рәхмәт һәр берегезгә. Фронтка китүчеләр
орман бұрылышында көзден юғалдылар. Олар кеткен яққа тузан бұлытығына көтәріліп қалды. Затушы қаршық-қыршықлар, хатын-қызлар, яулық шитлері білән күзлерін сірті-сірті мұңайып қалған урамнарға, тықырықларға себілділер. Шул шағында ауыл шетіндегі зәңгәр қапқалы үйден яшкіне бір ир білән, яшкіне бір хатын қыз гірләшіп шықты. Бәкірдім, сыңға қоласың шылқыншық жығыр тезірек. Ашықтырма, Сафура. Ойнарға кетмейм, фронтқа кетем, ишітсін құлаған қарап қына жүрт тракторны. Әгәр дә олай-бұлай ватылан ите қолса, карбюратор білән магнитоға тағылма, аларына сенің баш жетмәс. Бригадирға күрсәтерсің, бар инде бар. Бір жерге кете башасаң, карбюратор магнито деп, тіңкәмәт есің шыстай. Тіліңе салынма инде жин хатыны. Әгәр дә олай-бұлай ішләтсәң, қайтқаш, құруны, қырақтым бебек, қатымышты. Бәкір қолындағы қопшығын қолтық астына қыстырып, ауыл башына қадар югірді де, артына бұрылып, хатынына йыдырық көрсәтті. Подшипникларны ритме! Кетушілер кетіп атына үңкін ұзды мекен, юк мекен, ауыл білән фронт арасында үш пішмақлы хатлар ере башлады. Күннерден бір күнні тракторшы Бәкірден де хат келіп түшті. Сәлемсіз илахы юптым башланған, һәм шулай ук илахы юптым тәмамланған иде аның хаты. Мин хөрмәт шәбиргән исвишәләрне кыдрәт басуында калдырганмын ахыры. Хәтереңдәме? Син миңа ашарга алып килгән идең. Йылга буенда учак ягып, шәй кайнаттың. Ә мин исвишәләрне чистартып утырдым. Син шунда сихырчы кебек минем муеныма килеп асылынып, зәңгәр бәбәкләрең белән күзләремне бұрауладың. Исвишәләремнең қолымнан ничек төшеп киткәнен үзем дә сизми калганмы. Бу хатны алгач ук барып эзлә. Эш вакытында сырпалана торган гадәтеңнән биздерәм әле мин сине кайткач. Сафура җиделе лампа яктысында шәмәхә карандаш кисәген иренендә чылата-чылата Бәкренә җавап хаты язып җибәрде. Кылшарып басуын сөреп бетердек. Эсмишәләреңне таптым, тутыкканнар. Әйбереңне кая очрады шунда ташлыйсың да, оннары кешене гаеплисең. Акупта мылтыгыңны онтып калдыра күрмә инде тагын. Ул таныкларны жондырмый гына алып булмыймысың, а? Машиналар җитешмәй. Аяк башлар җибәрәм. Катырып бетермә, аягыңны җуып җир. Бәкер озак кына дәшми торды. Әмма һич көтмәгәндә, язгы матур көннәрнең берсендә аңа бу юлы 4 пычмаклы хат китереп тоттырдылар. Соңгы көннәрне малай борчу басты бит. Трактор ни хәлдә? Трактор! Кичә төшемдә бригадир Хөрмәтшәне күрәм. Ул әйтә: трактор, хәтле тракторны хатын кызга шанып тапшыралармы инде дия. Ну караны Сафура, әгәр дә алай-булай эшләтсәң, рәтлегенә җир. Ремонтлаганда карбюратор белән магнитога бригадирдан башка урынма. Кылшарып басуы ташлы.
Пылугарыңны кисәтеп қой, үзең дә авыз ашып жүрмә. Сафура көне сәгате белән Бәкеренә җавап хаты язып җибәрде. Сугышуыңны бел. Юк акылың белән кешегә акыл өйрәтеп маташма, яме? Хәтереңдәмесең? Трактор начар тарта. Трактор керосинны күп бетерә дип зарлануларың. Карбюратор белән магнитоны кили белмәгәнсең шул җан кисәгем. Трактор сәгать кебек эшли хәзер. Бер юлы 2 сабан тагып җөрим. Бәкер озак кына дәшми торды. Инде аның турында хәбәрсез югалган дип тә сөйләштергәләделәр. Бу хәбәрне ишеткәч, Сафура қолын гына селтәде. Эй, югалыр, шигән арбасыннан төшеп калган нәстәкәй бит ул, югалтырсың аны. Чыннан да югалмаган икән Бәкер. Аның соңгы хаты Берлиннан килеп төште. Сафура тракторның тузаннарын сөрткәлидер, җиңелүе турында Гитлердан белешмә яздырып алам да, кайтырга чыгам дип 3-4 авыз сүз генә язган иде ул. Сугыш бетеп, 40-50 көн узды микән, юк микән, Сафура дөбер шатыр тракторы белән чыгып барганда, шак кына бер солдатны бәреп якмый калды. Аякларын айырып юл уртасына басканда, авызын жырып тик тора. Түшендә орден медальләр ялтырый. Сафура тракторын туктатып, кулларын йыдрыклап, җиргә сикереп төште. Нәрсә трактор астына керәсең? Монда кайтып үләргәме? Кеше! Бәкер! Сине шукынчык! Сафура! Жин хатыны! Эбеу, мыек үстереп кайткан булган берәү. Кара, кем була? Аялмый да. Кемнән уялыйм? Сафурам дип, тирә ягына каранып алды Бәкер. Тирә якта берәү дә юк иде. Тик бер-ике адым читтәрәк ир белән хатынның кавышуына шатлангандай, тигез тавыш белән трактор гына тыкылдап тора иде. Гөлчәчәк Камалиева. Шулай итеп, хөрмәтле тамашачыларыбыз, сәхнәгә 3нче категория җиңүчеләрен, ягъни 18 яшьтән өлкәнрәк катнашучыларны чакырабыз. Алкышларыгызны ишетмибез, хөрмәтле тамашачылар. Рәхим итегез, кадерле җиңүчеләребез. Сәхнәдә Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе урынбасары, Татарстан Республикасы Президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе рәисе, татар сүзе бәйгесен гамәлгә куючы Марат Гытыф улы Әхмәтов. Рәхим итегез. Без Марат Готовичтан татар сүзе бәйгесенең 3нче категориясендә җиңүчеләргә дипломнар тапшырып, алар белән фотога төшүен үтенәбез. Рәхим итегез. Димәк, шигърият номинациясендә 1нче урын Тамчыгөл Сәләхова. Һәм шулай ук фотосурәт. 2нче урын Эльвира Камалетдинова. Шигърият номинациясендә
номинациясында 3-нче урын Гүзәл Сибагатова. Мәсәл номинациясында 1-нче урын Илдар Дин Мөхәммәтов. Мәсәл номинациясында 2-нче урын Гүзәл Шакирова. Мәсәл номинациясында 3-нче урын Дилбәр Гайнуллина. Проза номинациясында 1-нче урын Рания Усманова. Проза номинациясында 2-нче урын Гөлчәчәк Камалиева. Проза номинациясында 3-нче урын Фуат Захриев. Гомуми фотога бер төшеп алсак, бергә фотога төшеп алсак, мен әйтәм Марат аби белән. Мөхтәрәм җәмәгать, әле башта менә бер үземә кушылган вазифаны үтим әле. Безнең һәр барчабызны сокландырып, Тимур Фазлыев дигән 14 яшьлек егетебез чыгыш ясады бит. Менә безнең бүгенге бәйрәм кунакларының берсе игелекле иганәчебез исемен әйтмәскә кушты. Бу Тимур дигән егетебезгә үзе йөри торган электр коляскасы бүләге тигәлдән шундый тәкъдим кертте. Һәм без ул бик теләп бу тәкъдимне кабул иттек һәм бу җегеткә якын арада аның үзенә ошый торган иң яхшы шундый бер үзе йөри торган андый тәгәрмәчләй бер барып җитәр юнә. Исән сау була күрсен белән ничек бит әле бит аңа тормыш белән көрәшергә кирәк. Аның өстенә шигърият белән, иҗат белән ничек шөгыльләнә. Менә кем ул? Менә нинди көчле ул безнең татар халкы. Бик зур рәхмәт. Тимур, менә котлыйбыз сине. Рәхмәт. Рәхмәт, бик зур. Хөрмәтле тамашачылар, газиз милләттәшләр, президентыбыз каршындагы менә татар телен саклау үстерү мәсьәләләре буенча комиссия эшчәнлеге кысаларында без инде милләттәшләребез күңелендә туган телебезгә рухи ихтыяҗ бераз сүрелә баруына игътибар итеп һәм менә шушы рухи бушлыкны берникадәр тутырырга тырышып бик күп чаралар күрәбез һәм бик күп очрашулар үткәрдек, эзләнәбез һәм шушы максаттан менә безнең инде дистәләгән бәйгеләр, конкурс, грантлар барлыкка килде. Без республикабызның бик күп төрле мәдәният оешмалары, матбугат чаралары белән уртак проектлар булдырдык һәм киләчәктә дә без бу эшне дәвам итәчәкбез һәм инде менә бүгенге без сезнең белән шаһит булган татар сүзе бәйгесе ул безнең менә игълан ителгән хәмәлдәге иң отышлы һәм иң колачлы безнең бәйгеләрнең берсе һәм бу очракта без бу бәйге белән бик уңдык һәм бик оттык дип саныйм һәм менә без искиткеч матур чыгышлар карадык сезнең белән. Инде әйтеп үткәнчә 4000-гә якын шундый игътибарлы булган милләттәшләребез бар икән, димәк татар теленең киләчәге өметле дигән сүз.
Milletimiz, halkımız, dilimiz yaşay. Endi biz sizin bilen her yaşayan günümüzünü mine bugünkü gün gibi. Tuğan til günü gibi gidip yaşaygalı. Şulay bulsa, ilimiz günümüz kileşekte de baxetli bulur. Bayram bilen barağızına da. Hem indi bir yangadan bildiru. Turmuş bir tuğtamı. Beyge devam eterge tiyiş. Indi bizning filarmoniya yetakchilari әлі өткерген бәйге белән дә җафачыклык дип әйтмәсләр дип уйлыйм, түзәрләр. Без якын арада аның билгеләмәсен инде безнең җитәкчелек халыкка җиткерер. Яңадан шушындый бер, бәлки тематик эчтәлеге башкачарак булган бер, алар инде автор башкаручылар дип әйтәләр, бер матур зур бәйгегә яңадан башлангыч бирәбез. Җиңүчеләр белән фотосурәт, бераз оешыбрак, Марат Дотовичка якынрак басыгыз. Барыгыз да сыйсын өчен. Бик күркәм тарихи мизгел. Хөрмәтле җиңүчеләребезне без инде залыбызга озатабыз. Bayramlar белән. Марат әфәнде, сезне тагын тоткарлыйбыз. Әле сәхнәдә китмәгез зинһар. Менә бу йортның хуҗасы, Татар филармониясе, Абдулла Тукай исемендәге филармония директоры. Мәдәни проектларның башында торган флагман егетләребезнең берсе, замана менеджеры Кадим Назирович Нуруллинга мактаулы исем бирелә. Татарстан Республикасы Президенты указы нигезендә мәдәниятне һәм сәнгатьне үстерүгә зур өлеш кертүе һәм нәтиҗәле иҗади эшчәнлеге өчен Татарстан Республикасының ат казанган сәнгать эшлеклесе дигән мактаулы исем Абдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе директоры Кадим Назир улы Нуруллинга бирелде. Дәвамлы булсын, Кадим Назирович. Хөрмәтле җәмәгать, Аллаһның рәхмәте яусын. Менә нинди матур көн. Әле бу мондый бәхет кемгә татый торгандыр? Үзенең эшләгән йортында шушындый мәртәбәле Марат Утыш сезгә шулай ук Аллаһның рәхмәте яусын. Айрат Инал сезгә Аллаһның рәхмәте яусын. Дәүләтебезгә, Рөстәм Нургалиевка һәм шушындый без бай шушы балалар белән шушындый әйберләр уздыра алабыз икән. Без бай халык, без булган халык. Biz киләчәкле халык. Рәхмәт сезгә, барыгызга да исән булыгыз. Амин. Үзегезгә зур рәхмәт, уңышлар. Күп гасырлы тирән тарихында күп сыналды татар баласы. Сугыш елларында, әсирлектә, төрмәләрдә фашист палашы башын чапканда да үзебезчә җырлап үлде татар уллары. Җырлап үлгән татар улларының бүген яшәп яткан уллары. Телегезне кемнәр алыштырды? Җырыгызны кемнәр урлады? Көчләп чукындырган заманда да чукынмаган иде телебез. Хәзер нинди шайтан котыртасың? Теләп чукынабыз үзебез. Күкрәк сөтедәй саф ана телен алыштырдык мам теленә. Ни урысча, ни татарча белмәс имгәтелгән буын тилерә. Алар белми телнең матурлыгын, алар белми милләт кадерен. Алар белми мирас, варислыкны, ата-бабаларның каберен. Һәм алардан калган васиятне укый белми бахыр балалар. Милләтеннән язган ши наданнар һәм сукырлар кая баралар?
Кояшның күзенә керә язып очкан кошларга да өстән карап торырлык таулар безнең якта. Алып гәүдәле нугай, шушаклы каратал, кайтавазлар иле мәтәвеш. Ул тауларга күтәрелгәндә йөрәк кага. Йөрәк канат кага. Яңгыр гөрелтесе йырынтыларын сикереп чыга-чыга, кәҗә сукмакларын аралый-аралый йөгерешкән озын торыклы йылгыр кылганнарга тотынып, ниһаять тау башына менеп җитәсең дә, борылып аска карарга кыймый торасың. Борылуың була. Меңләгән үлән исен, болын һәм болыт дымын, ком һәм кояш эссесен сеңдергән сихәтле, куе, тыгыз җил тыңга килеп каплана. Кырфыкларны идереп күзне йомдыра. Төймәләрне үзәрдәй булып кием эшләренә тулыша. Тау башында җилкән син. Җәяүле җилкән. Кырфыкларыңны түбән идергән җилне җиңеп күзләреңне ачсаң, манзара. Ак буендагы иянкеләрнең күперенке ябалдашларында көмеш суланып тирбәлүче офык, син тауга күтәрелгән арада күз угадашырлык җирләргә күчеп тә өлгергән. Еракта күгелҗемләнеп торучы таулар өстенә менеп баскан. Күрәсеңме, күгелҗем таулар өстенә биек чатыр корып куйганнар. Көтү кебек сибелгән авылларның һәммәсе дә күренерлек урында калыккан көтүче чатыр ул. Чатыр тау. Ике арада ил кадәр ил сыярлык үзәннәр үзәне. Бер офыкны икенче офыкка ялгап, бехисап әрәмәләрне, утрау-утрау болыннарны урый-урый аккан ак елгасы. Аның як-ягында авыллар. Әнә сул офыкта иске һәм яңа сөендек. Бераз килеп иске һәм яңа сарлы, каршыда иске һәм яңа саскүл, ары китеп күктәкә һәм куштирәк, уң офыкта иске һәм яңа тымытык. Акның көмеш тасмасына парлап тагылган шулпыларсыз туган ягым авыллары. Әгәр далада тусам, туган ягым мөгаен үз биеклегемнән күргән кадәре белән генә шикләнер иде. Куак башларына кырын яткан офык, кылачын җәеп, күз адашырлык киңлекләргә йөгереп китә алыр иде микән? Чокыр-чокырлы җирдә үстем. Гөрелтә су сыман чокыр төбенә җыелган авылымны үз тустаганымны гына күрә алыр идем. Урал тауының далага аргылган дулкыны өстендә җәяүле җилкән булып басып торам. Һәр күзәнәгемә тулышкан җилдә шулпылар шыңы. Акның көмеш тасмасына парлап тагылган шулпылар зеңгелдәве. Bir kün kilip, arıslan kiyik filge zor derece birip, onu üz yanına algan. Hem bu haber urmanga bik tiz taralgan. Mine şulay tip anda, kar urmanda, bu turda süz kozgalgan. Yenesi fil, arıslanga, niye bilen yarı yalgan. Matur desen matur tugel, süzge de hiç tapkır tugel. Eytigişçi kıyafetin, sın kilbetin, yürüşlerin, turuşların, hılıkların, bəhəs kıza jenliklerinin arasında. Eğer de, di tülkü şunda silke birip kıyırık kayın. Şunday matur kıyırık bulsan hayvanda,
Гаҗәпләнмәс идем былай зурлаганга. Я булмаса, сылукаем, диде аю шул чагаңа. Тырнаклары булса икән шундый үткен. Гаҗәпләнмәс иде һичкем. Тырнагы юк икәнлеге сер түгел. Казык тешләр шәп булганга микән әллә? Шундый сорау куя үгез. Бик шәп микән әллә мөгез? Берегез дә белмәдегез, диде ишәк, шапылдатып колакларын. Әйтеп бирим, дусларым, ние белән ярады ул арысланга, һәм иреште шундый данга. Колаклары зур булганга. Кайчак шулай башкаларга төбәп сүзне. Мактап җибәрәбез ялгыш үзебезне. Зур рәхмәт.
Tataristan Respublikası folklor muzikası davlat ansambli. Siz şıtıp yüreğimde, il qırında şeşek atığız. Köpme bulsa sizde kış hem yolqın, şul kaderli jirde hakkığız. Sizde minim bütün tuygularım, sizde minim kırsiz yaşlarım. Siz ölsəgiz, min de unutulurman. Yaşasagiz, min de yaşarman. Min qabızdım jirda yolqın itip, yüreğim hem haqlıq kuşkanını. Jırım bilen dostuna yirkeledim. Jırım bilen jingdim düşmanını. Aldıyalmaz mine tüben lezzet. Uaqtırmışının şuar perdesi. Şiirimdeki şınlık, ut hem suyu, yaşamımның bütün məgnəsi. Үлгәндә дә йөрәк тугры калыр. Шигъремдәге изге антына бар җырымны илгә багышладым. Гомремне дә бирәм халкыма. Җырлап үттем данлы көрәш кырын. Җырлап килдем тормыш языма. Соңгы җырым палаш балтасына башны тоткан килеш ясала. Җыр өйрәтте мине хөр яшәргә һәм үләргә кыю ир булып. Гомрем минем моңлы бер җыр иде. Үлемем дә яңгырар. Җыр булып. Җирләргә киткән кошлар сыңар, ак болытлар еракка, үз-үземне тыеп кына торам. Очар идем мин дә шул якка, ак болытны юлдаш итәр идем, хәлләремне алар аңласа, шул болытлар белән китәр идем. Туган үскән җирләр калмаса, шул болытлар белән китәр идем. Туган
üsken jirler kalmasa. Başışımda bulutlar yüze Yağmur miken elle kar miken Canlı yaralavşı kup dünyada Canlı davalavşı var miken Ak bulutunu yoldaş iter idim Hallermini alar anlasa Şul bulutlar bilen gider idim Doğan üsken jirler kalmasa Şul bulutlar bilen gider idim Doğan üsken jirler kalmasa Şəgiz şeyğanlar, ak yolluqlı haqbalar Ak düyünşüklərgə düynəb savlıq alıb qaytalar Dünya görgən abbalar, oturmuş giyişkən abbalar Şeylək qaq şeyğan abbalar, sülgü şikkən abbalar Yükə şəgiz şeyğanlar, ak yolluqlı haqbalar Ak düyünşüklərgə düynəb savlıq alıb qaytalar Yükə şəgiz şeyğanlar, ak yolluqlı haqbalar Ak düyünşüklərgə düynəb savlıq alıb qaytalar Kimnindir ınığı gündə, kimnidir bulaq günüdə Yükə şəşəgin tansıqlab şəyişir qışlar jində Nindidir bir bəxtin balqı qiyafət yüzlərində Satlı kişi əvriləvli yaşavının bizəginə Yükə şəşəgin şeyğanlar, ak yolluqlı haqbalar Ak düyünşüklərgə düynəb savlıq alıb qaytalar Yükə şəşəgin şeyğanlar, ak yolluqlı haqbalar Ak düyünşüklərgə düynəb savlıq alıb qaytalar Şeyğanlar, ak yolluqlı haqbalar Ak düyünşüklərgə düynəb savlıq alıb qaytalar Yükə şəşəgin şeyğanlar
саулық алып қайталар. Шәшәгі шиғанлар, ақ яулықлы аппалар, ақ дейіншіктерге дейініп саулық алып қайталар. Min yaşı Qamşılap xatirin kisarlik. Köklerini kökretip inelem. Ey dünya, Bəğrin isenmi? Min buran, Aqlıqqa kömerge mataшу, Turmuşnun qoraсын. Yok, şafağıfığı tügel ol. Kulsuzum bu yaşav hem ölüm arası. Min tağ, min şunday taptın tav. Dəşmiymen. Tınlıq ulğururlıq asılda. İnanam, Sirekler tuyaşak yüreğe tibuğun tabanı astında. Min urman, Qayın daymen de jilden hem tuğ jirden sığılgan, bөгülgen, sınmağan. Tirende tamırlar, tarmaklı, hem yıllar, mangayga uyulgan sırlarda. Min dingiz, yarına sıymışa dolauşı, Köpminin jan zarın tınlauşı. Şuna mı, yazmışnın ne gözü şikalle min tuzla. Min tuzla, min tuzla, min aşı. Min yangır, şifalı. Jir şatnap yarılgan şağında yarasın yamauşı. Yaşıllık sutuna urlauşı yaşav, min yaşavның yangası. Min kıyaş pişirip, işinde jan barın isine düşürüp yanışı. Yaşav Pısqı hem şu tügildim. Yaşav gildirlev hem şu. Min tuzan Tırtık Hemine bir günü İzimde bulmağan şekilli bu jirde şu yıllar isimim hem dilim. Şu yıllar bir tüklep şu yılgan sözdemi. Ağayıp kimdesin? Sindemi, mindemi, ildemi? Min cevap tabalmam, ey yanam ot bulup. Yok, yaxşırak demeyin min özümne. Ni barı işinde şartlarday zor vulkan yırtışı. Bütünley başkaşa bir kişi. Eytirsin min buri. Kütüden ayırım yürüyüşü min kişi. Gabgadi bir kişli bir kişsiz.
Тау төсле җир, төсле су, төсле ут, төсле бер кеше. Яңгырда, давылда, кояшта, җанында мин тере бер кеше. Үзендә бер галәм йөртүче, дөньяны ак кара итүче, мәңгелек яшәеш көтүче һәм яшәп туймыйча китүче бер кеше. Тик кеше.
Ашка ки-ки-кук, ки-ки-кук. Я сузепкина, я бекешкина. Ки-ки-кук, ки-ки-кук. Ана кушала, ашка адайша. Ки-ки-кук, ки-ки-кук. Башага кидек. Ашыга, ашыга. Ки-ки-кук, ки-ки-кук. Әнием, мин әниге йолашам, әнимен айлашам. Битвеланым кайнап, акулалы, ем-емашам. Конфетта кивету, кушакта, сен кименемні алдырды кушакла. Мин живалка йолатам, дынлавга да йолатам. Живалымы яңғатып, бол дүниеға туатам. Живалымда туған, уны туған жыны зулым мин. Біз бұ жылда дұсам туан, вә хәтіанып жылым мин. Fathaddin әбисіне еріп күніде туғыл, тоғылы бұқты ерлік. Келіп те кіруі бұлды, тобыны көруі бұлды. Ұтты башлады стәлден, дәмлерек бар нәрсені. Оғыз білен икі арада олмалар керіп тұра. Бірсін башлый, бірсін ташлый, бірсін кеміріп тұра. Тегірменні тарта тұра. Харекет орта тұра. Ошо машинасымны онымынан қаптыр, лаптыр, қапты йытты. Инді тұқтап бір тікелсе, құрсоқлары барабан. Шнурларын бәйлейм дейіп, ботинкаға қораған. Әмме бәйлей олмаған. Тумалаған барабан. Тобынарын білдіріп, шулай кіші күлдіріп, олпан, тілпен шоқ-шоғатлап, Fathaddin қайтып кеткен. Шуатлығы ішіне сыймай, çünkü onda урын біткен. Bulmağan darman demolay, yoqtır, şopmağandır ul gel qunaqqa, loptır. Sısmağandır ul gel tabından, xoptır. Men bu halini bilmegenmin, yoqtır. İçtim, kişke, dilim kıymaldı kişke. Tundırmanı, salkın sütünü, meşgul bigrek yaratam. Şunga iştamam şişe, ide ağırıp yatam. Ник salkımını yaratmay, mimitanı yaratam. Nigalını şirlete, Anlı yalmayım, boşlatam. Sebebim bilgen diyabay, Kırımda kabatlay. Eni sözün tınlamayısın, Şuna göre yaratmay. Sizning karvit şorlatqanınız barmı? Yo'qmi ne? Hey,
Карбитта шорлатмағаш, ол малай болып жүрмем дәми. Соң, машина паркында тұлып ятайшыл нәрсе. Шуны шыға соласың да, шысын су білән тұтырып, бошын бүклеп қоясын. Іштегі карбит үлім деп шилдый. Сызғыра, пышқыра да. Bir zaman, baba! Atım bombam bir yakta tursun mollay. Yarar, şorlatqanыңыз болмағаш, ол туруда сөйлемейм. Вафа турында сөйлеймін сізге. Вафа білән ikimizде 5-ке күштік бұйыл. 5-ші сыйфлар зорлар инде олар. Bizні де шулай деп үсіндіріп, 1-ші тапқыр колхоз бараңғысын оларға шығарып жіберділер. Басуға келіп жетсе, алтын шешкенлер міне, біріңінің көплігінен көз ауырта башлады қатты. Вафа білән янаша бастық. Менің шырайны шырек помидор кебек сытылын көргеш, Вафа көз қысты. Міне, бұлай айтайлар аны. Шулай дейді де Вафа, 4 бәрәңгіні өкшәсі білән жерге батырып, 1 бәрәңгіні шилекке салып, олға отлады. Шоқаттым. 2 аяғы һәм 2 қолы бір ұлы шунды ұста эшли бұның. Бош білән бәрәңгі таптап бұлса, онсын да құтқа жібәрер еді. Сыйырташлардан шоқ толға кеттік те, шилеклерді қоплап, үстіне отырдық. Сенің тәмәлікке торқаның бар ма? Деп сұрады Вафа кисәк кенә. Жоқ дедім. Қарап қол. Соңынан кибреті сұрасалар, Вафа демәссін. Үзім білдім дерсін. Міне, бұлай айтайлар аны. Вафа күші біразандан олабыта собағы сындыр болды да, ішіне құрыған бәрәңге япрағы һәм біраз тофрақ тұтырды. Кісәсінен шырп олып ұста ғына қобызды да, олабытаны 1-2 суырып, құрық еткірірге тұтынды. Burasına boşuna binip jitkech, Вафа yana bir kızı ойлап taptı. Hazır traktör orbasına binebiz, deyip pışıldadı mühün kulakka. Nige binebizimiz onda? Soң tulgan şilekler olup dururga indi. Üzlergine olalımlar mı ne? Tintek. Oradalar biznikiler, heydi. 5 minuttan biz pıtı orbasında idik indi. Мен yügüre türlü oklak şilekler olup duram. Вафа сона барам. Түшкі олға тоқтағанда, мен de Вафадан көп нәрсе өзләштіріп үлгірген едім. Мәселен, bir oşық ауызның шілегін трактор орбасының yoluna қоясын да, көпшек оны жайлап қына топтап кетем. Шілек ұрнына ясы қола, кесеге гіне қола. Ейсте, ирақтан тұрып, біресінің маңғайна уақ бәрәңі бәрәсін. Түшкі олда Вафа кісәсінен оқташ шығарды. Карбит. Разведкаға барған партизаннар кебек 2 ойға бойна түшіп кеттік. Кофилді ермәкшейді. Вафа ертмәді. Оқытушы ғалек дейді. Йор бойындағы бір ескі шешеге су тұтырып, карбитні шында тұндырдық та, башына оғаш бігітіп қойдық. 10 минут ұзды, 15 ше шортламай, сызырған чиылдаған тошта yok. Міне, бұлай айтарға керек аны, deyip Вафа шәні бұлғата башлаған еді. Малай, баба! Вафа оң қолын марлыға ұра бері қазір. Ауырта дей. Міне, бұлай айталар аны, deyip қолын бау білен мойнына асық қойдым әлі. Олай, жайлырақ іш, шулай ма?
Soğu, neydi ben? Ha babanın, uzanısı boğu. Basısın kimyaninin, melek kırıpısın. İmatım eni gelin, bütün dosalar kosun. Suyan kızım senin, doğan odasın senin. Ölümde bulungun, çoktan zırhım senin. Donlar topuk sadam, yine daha sıkınızım. Onga sandaki yıkılım, yok koyun doğruzum. Hey libe, hey baby. Barın zaman, kulağın diber baba. İş bolası bulğan, işisinden molay. Tik uzara alar, da tuturmağan ağır. Birsin haman, su kan, kurulağın ağır. Baba yeğitken, şolay ayrım yaşasagız, hiç uyuşmasagız, hem birleşmesagız, düşman sizni jingil sındırırdı taşlar. Urnegan ağzımına, Sibirkiden yeşiller. Jingu beyrem, yol sayın beyrem, itmeye kalkmıyoruz. Çünkü anım yeni beyrem, iken degin olmuyoruz. Babamlarının bu yankı, şunlar tenir ne bizde. İmadır beyrem, bu hanım, utağı ilimizde. Jingu kıne bilen sizine kutluyu bışın kumulden. Tabiat taşatlığından şal şeşekler kumulden. Savı şaqta okutkanda meni halfe, rahmet angar. Öğretti bir yakşı nerse. Subhanallah deb aytу тиеш dedi, bir men яңа гына туган ayını күрсә. Onun şol zamandan birli ayının tulганына һәм дә көпшәк төсле алтын tulганына карап күңелем минем хайран кала. Дiyem şunda Subhanallah, Subhanallah. Bu aytуым хайр минем гадәт кенә, bu bir төрле булган дини әдәп кенә. Bir вакытым бар. Шын күңелемнән укыйм моны. Хәлфәм, яусын сиңа һаман рәхмәт кенә. Менә нәрсә? Күрәм бәгызен сөйгәнемне, көннәр, төннәр гышкы берлән кигәнемне, хәлфә шунда минем телем тутлыгалыр, эшкә кушам тагын шулык белгәнемне. Тулган айга охшаш, йөзе башаның, яңа тулган айга охшаш кашаның, карап күңелем минем хайран кала диям, шунда Subhanallah, Subhanallah. Әгәр күрсә шул матурны, хайны диннәр? Гади генә кытбет диннәр, шәмсет диннәр. Subhanallah дию кайдаларгасың, укымаганалар. Бер нәрсә белмиләр әйе. Әгәр хәлфә миндә шулай надан булсам, синнән гыйлем ала алмыйча калган булсам, әйтер идем алар кеби. Мин гыйрфансыз. Ай-ай, бигрәк матур, шокынган кыз. Алга күн чыгышыннан, уңга күн уртасыннан, артка күн батышыннан, сулга төн уртасын аша. Архон инеси язмаларыннан. Мин киткәч тә әлләни үзгәрмәс. Мин киткәч тә сезгә калачак. Актарылып болыт киләчәк тә оеп явачак. Мин киткәч тә әлләни үзгәрмәс. Татар халкы сыер савачак. Һәм вакытлы түрәләре аның
иман шартын тартып алачак. Мин тәгәрәп үскән үзәннәрнең уртасыннан инеш агачак. Шул инешне бетерергә үчегеп, Мәскәү тагын канун табачак. Бушлат кигән татар балалары шуны үтәп хәлдән таячак. Уйламагыз, мондагылар безне аяр диеп, аямаячак. Үз телләрен белмәс малайлары калдырачак безне таякка. Шундый хәлдә милләт ничек инде тәпи китсен, бассын аякка. Бауырларга, бөерләргә сауды, баш миенә каннар савачак. Архон инесейдән калган язма күрсәткәнчә, 4 як калачак. Шундый чагы бүген яшәешнең, шундый чагы бүген дөньяның. Күпме телләр, күпме илләр, әнә кыйбла итеп яши 4 ягын. Заман кырыс, заман үз дигәнчә, бер кавемне аямаячак. Бу түрәләр кырсак мәнфәгатен үтәячәкләр дә, таячак. Үпкәләдем диеп, үпкә сынып, авыз ачып, татар калачак. Һәм 4 ягы кыйбла булганнарны бер заманда аямаячак. Шыгырым тулы комиссия өстәл түрі. Тәхетендә хөкем йөртә тинтәк бүре, сул ягында йоклый аю йөнтәскире, бөгелә сыгыла төлке йөри, алтын тире. Шул вакытта барча кышкырт тынып калды, җиддиләрдән җиддирәк эш башланды. Беркетмәдә рәсми сүздә пәйда булды. Ник ошамый безгә Сандугачның җыры? Сандугачның буе кыска, җыры озын, гармония кайда монда? Диде кызгын. Сайрамында аның нинди мәгънә булсын? Диапазон дигәнендә яшен суксын. Зәңгәр күктә бездә ясыл кышлар барда, вак төякләр нигә кирәк? Диде карга. Әйтте төлке. Күңел бозып, жыр-жырларга, эш пышырып, йөрмәсен ул бу урамда. Аю әйтте үзен бик белдекле санап. Аяк барда, Сандугачка нигә канат? Йөрсен әле безнең кебекләргә карап, куакларда үскән җимешләрне санап. Шыгардылар кырыс итеп карарны бик. Сандугачның җыры шиксез зарарлы дип. Тормышта да мондый хәлләр еш очрый бит. Бер остадан 100 сәләтсез йөри көлеп. Құдайны күрдім. Чымда. Бұтавай сұрау бере. Негәдей ғұмыр етәсің, қатынсыз нейсіз гіне. Бояғың бәлкі сеніңдей бағыладыр фақир білән. Оптимистлар шағына Құдайға жауап берем. Фатир неме әйтем керексе шамалар литфон табай. Йылмай Алла. Но сенді билләғи ғаман сабы. Көрәп ішті, миңа Алла. Сигарат жоқтығында, пионерда, комсомолда әмді башқа түгілге. Кабинет айбәт Құдайның. Музыка ойнап тұра. Мұғайын Жихановны қыдыр, дүбірде шатырғына. Біләм мен, сенің тігіңгей жердәгін қиялғына. Әбенім қызлар, көрерсің барсы да реал мұна. Кино йылдызлар шекілі жер қызы шәп болса да, жүрәгі бет кішірікі абсолютный пустата. Сиңады Құдай фатирны ұжмақтан өзім берем. Ваннасы, газы, суы әм 70 хур қызы білән. Бір өзіме 70 ау ме? 70 ау.
Кытымышты. Я Құдай кіртмәм мені дейміз баққа, пожалуйста. Аужама, еңелік таныш көр құрның түсін несін? Шақырып кетірді Құдай, 70-нің біріншесін. Голливуд йылдызларының ең шәбі шекіллісін. Келді құр. Нәк стиляк көк әдепсіз екен фақыр. Алланың өзі янында папирустарда кәфір. О, құрмаса құрның ярайсы. Іштәлік яғы ләкин, шулай да мұна мен әйтәм, сөйләтіп сынап қар. Мен аңа, Михал, тәти қыз, дегәш, ширқанып қына айтты бұл, я татарский белмәс. Құдай мен әйтәм, құрың біздің шәбілмей екен, нешлермін дейм, мен бит бары дейм, татарша ижат едім. Сен мені зинхар Құдай дейм, Қозанға қайтарсана. Жер қызы вузда оқиған бейі татаршада, туқайыны оқи алырлық түгіл дә білімнәрі. Әлиф баврас түзелсе оқида білір әлі. Терге шалла, алайса бар, йұртсыз яша дурак. Білмей ол, білмей, туған ел, туған тел менім тұрап. Қәрли Алла, алайса бар, жерде яша имгак. Әміңа, тілім юг екен. Үшмақың неге керек? Ей туған тіл, ей матур тіл, әткәм, әнкәмнің тілі. Көпте де көп нәрсе көрдім. Сен туған тіл арқылы, сен туған тіл арқылы. Kızı
президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе һәм Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе оештырган татар әдәби әсәрләрен сәнгатьле укучыларның беренче татар сүзе республика күләм бәйгесе җиңүчеләренең гала концерты тәмам. Татар сүзе конкурсының гомере узын булсын. Татар сүзе бәйгесендә катнашырга теләп, аудио һәм видео язмаларын юллаган һәр бер нәфис сүз остасына, нәни балаларга, аларны өйрәтүче әти-әниләргә, тәрбиячеләргә, укытучыларга чын күңелебездән олы рәхмәтебезне юллыйбыз. Һәм әлбәттә инде сезгә бүгенге концертка килгән тамашачыларга да зур рәхмәт. Татар сүзе тормышыбызны бизәсен, сәхнәләрдә ешрап яңгырасын. Хөрмәтле җиңүчеләрнең барысын да сәхнәгә чакырабыз. Hürmetli millettäşler, şunun bilen bugünkü kişabız ahırına yakınlaştı. Kilesi şuraşularına kadar sizin bilen savunlaşabız. Barımızda sağ selamet bulayık. Yaşasın Tatar tili, yaşasın Tatar sözü.